мәчет ачылу уңайыннан сезнең хис кичерешләрегез нинди бүгенге көндә? Шатмы, ничегрәк дигән? Сезгә әйтимме? Миңа менә карап камера. Бу авылыбыз безнең бик борынгы авыл. Тарихи мәгълүматлар буенча 800 элек салынган башланган авыл. Авылыбыз бик мәчетсез торды 142 ел. Шуңа кадәр мәчет булдырасып килеп, мәхәллә халкы белән киңәшеп, күптәнге хыялыбыз иде. Аллаһка шөкер. Шушы авыл халкының тырышлыгы белән бергә шушы мәчетне өлгертергә насыйп булды. Алдыбызда ай нуры балкытып, аларның иман нуры таратып, ай калкып тора. Азан тавышлары ишетеп тора. Аларның азан тавышларын ишетергә насыйп итсен Ходаем. Аллаһу акбар. Ла илаха илляллаһ. Аллаһу акбар. Бу бик зур бәйрәм. Birinci çiratda indi biz özümüzün rayon başlığı Mikhail Palash Afanasyev isiminden bik көп selamlar yetkirəm. Менә шушы матур мәчетне төзегән һәрбер кешегә, өлешен керткән кешеләргә бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шу корбан мәчетләребез, әлхәмдүлилләх, буш тормасын ие, шу мәчетләрдә озаннар әйтелеп, шушы авылдашларны, кунакларыбызны, туганнарыбызны иман жолына бастырып, ислам жолына чакырып, шул мәчетләр тулы булып, әлхәмдүлилләх, шушы авылга бәрәкәт китәргә насыйп итсен. Биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذا كنتم